Хәзер көндәлек матбугатка күзәтү белән мин Назим Сәфәров. Хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бәйрәм араларында да эшләүдән туктамаган татар матбугатындагы язмалар белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Бөек җиңүнең 76 еллыгын бер генә матбугат чарасы да читләтеп үтмәде билгеле. Ватаным Татарстан газетасы да үзенең тышлыгына 96 яшьлек сугыш ветераны Әнвәр абый Низамов турында бик җылы, күңелгә тия торган язма урнаштырган. Шушы яшендә дә бакчасында үзенә кирәкле җиләк-җимеш, яшелчә үстереп гомер итүче авыл бабаена журналист сорауларын төрлесен биргән. Сугыштан исән-сау кайткач, безнең илкен өчен ут йотканыбызга ышанмаучылар да бар. Чын-чынлап сугышкан кеше яуда ятып кала ул диләр, дип рәнҗегән ветеран. Сугыш эчендә йөреп тә исән кайткан, язмышы шулай, гомере буе балалар укыткан Әнвәр абый озын гомерле булуының сирендә бүлешкән. Ризык сайланып тормыйм, арак эчмим, тәмәке тартмыйм, зарланырга яратмыйм, гел матурлыкны гына күрәм. Менә шул зарланмаска кирәк икән. Яшьләр начар дип тә, безнеңчә яшәмиләр дип тә зарланмыйк. Идел яшьләр журналының май санын укыган кешеләр дә зарланмас дип уйлыйм. Чөнки фикерле, талантлы яшьләребез шөкер бихисап. Шундыйларның берсе якташыбыз Иван Хафизов Казанда һәм Россиянең башка төбәкләрендә сакланып калган тәрәзә йөзлекләрен фотога төшеп кенә калмыйча, аларны саклау, торгызу һәм мәңгеләштерү өчен китаплар чыгара, лекциялар оештыра, сувенирлар эшли. Гомумән, яшьләрнең дөньяга карашын, күңел байлыгын, аларның гамәлләре, иҗатлары аша ачып бирә Идел журналы. Сокланып, онытылып укыйсың ул язмаларны. Безнең Мирас журналының май саны да исеменә туры килерлек итеп тупланган. Шундыйлардан халык язучысы Рабит Батулланың күз буучы, татар иллюзионисты Хаймушинский турындагы язмасы кызыклы да, мәгълүматлы да. Чөнки Рабит абый заманынданың белән авыллар буйлап гастрольләргә йөргән икән бит. Бик күп тормыш сабаклары алган булачак халык язучысы Хаябыйсыннан мен бу язманы бер тында йотылып укыдым. Киек кызлар, агыла да булы тагыла, юксындырсаң нишләрем кебек популяр җырларның ки авторы Марс Макаровның бай иҗаты һәм тормыш юлы турындагы язмада шундыйлардан. Татар кешесе нинди булырга тиеш дигән сорауга җавапны безнең Мирас журналы язмадан язмага күчереп биргән. Матбугатны кызык табу өчен генә түгел, гыйлем һәм гыйбрәтләр алу өчен дә укысак иде дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исәнлектә күрешик.